Табигатькә сакчыл караш мәктәптән башлана. Әмәкәй төп гомуми белем бирү мәктәбе укытучылары балаларда табигатькә мәхәббәт тәрбияләүгә зур көч куялар. 2022 елдан биредә табигат сакчылары экологик отряды эшли. Отряд составында 5-9 сыйныф укучылары исәптә тора. Алар бик күп марафоннарда, акцияларда, фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда катнашалар. Сезне беренчеләр хәрәкәтенең экология һәм табигатны саклау буенча эшләүче табигат сакчылары экологик отряды сәламли. Экологик отряд инициативасы белән кышлар көненә сыерчык оялар ясарга булганнар. Һәр бала сыерчык оясы ясап алып килгән. Менә шушы активистларның инициативасы буенча кышлар көненә сыерчык оялары ясарга булдык. Каникулда һәр бала үз көчен куеп, үзенең күңел җылысын биреп, оялар ясап алып килде. Һәм инде без аларны мәктәп янындагы агачларга урнаштырачакбыз, һәм кышларыбызны зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Балалар бу эшкә намус белән карыйлар. Үзләре генә булдыра алмаганда, әтиләрен дә эшкә тарталар. Әтием белән һәр ел сайын без сыерчык оялары ясыйбыз. Башта без аның схемасын бергәләп ясыйбыз, аннары материал сайлыйбыз. Материалны сайлагачтан без схеманы төшерәбез. Схема буенча әтием аны миңа кисеп бирә. Яңадан мин сыерчык ояларын җыям. Аларны җыйгачтан мин аларны ничек тә булса бизәргә тырышам. Мәктәп директорында бу акцияга турыдан-туры катнашы бар. Технология дәресләре вакытында ул биргән белем күнекмәләрне укучылар практикада кулланалар. Без инде каникулга чыкканда укучыларга сыерчык оялары ясарга кушкан идек. Алар инде һәрберсе 100% дип әйтсәк тә була, әтиләре белән бик матур итеп сыерчык оялары ясап алып килгәннәр. Менә әле кичә бүген аларны мәктәп янындагы агачларга урнаштырдык, беркеттек. Балалар берсеннән-берсе матур оялар ясап алып килгән. Иң мөһиме, ояларның барысы да таләпләргә туры китереп, табигый материаллардан эшләнгән. Шелтәрләп бизәү, төрле орнаментлар куллану исә балаларның сәләтенә һәм фантазиясына бәйле. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.